Исәнмесез, Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары. Бүген мин Алмаз Ярмиев сезне атнаның мөһим вакыйгалары белән таныштырырмын. Киләсе минутларда төп темалар турында кыскача. Минем бурычым илне саклау. Әйткән сүзендә тора инде ул. Шундый кеше инде ул. Ни өчен Павел Кузьмин контракт төзеп хезмәт итәргә киткән? Эшмәкәр һәм авыл кеше белән. Күрше-тирә авылларга гына түгел, күрше-тирә районнарга да даны ирешсен. Ошбуҗи авылында әниләр чишмәсен ачу тантанасы узды. Гаилә тормышның бизәге. Любовью дорожить умейте, с годами дорожить вдвойне. Кукмарада гаилә учагы уты салынган капсуланы нинди район кабул итеп алды? Сөендерәсебез килде. Әзме күпме аларның күңелләрен күрәсе килү теләге. Зур Кукмарада хәрбиләр өчен махсус бәйрәм оештырылды. Сак булыгыз, балалар. Профилактические мероприятия по безопасности дорожного движения. Кукмараның Нораткай лагерына куркынычсызлык лабораториясы килде. Әни, минем бар да яхшы. Мондый сүзләрне Елизавета Кузьмина көн сайын диярлек улы Павелдан ишетә. Хәзер ул махсус хәрби операция зонасында. Узган ел контракт төзеп ватанны сакларга киткән. Безнең төшерү командасы хәрбинең әнисе белән очрашты һәм Павелны ни өчен СВОга китәргә карар кылу турында белде. Мама, у меня все хорошо инде. Ярар, мен шуңа бик тә риза инде. Бүтән кешенең дә балалары шулай булсыннар. Павел якташыбыз Елизавета Кузьминаның улы. Хәзер ул контракт буенча махсус хәрби операция зонасында хезмәт итә. Әнисе көн сайын улыннан яхшы хәбәрләр көтә. Баштарак сөйләшә дә алмаган чаклар булды инде. Тоцкидан киткәченнән башта сразу сөйләшеп булмады. Тоцкига барып кайттык үзе янына. Анда күреп кайттык. Кай вакытта СМС-ки язадыр инде. Мама, у меня все хорошо. Павел Кузьмин гаиләдә 3нче бала булып дөньяга килә. Өлкән абыйсы хәрби хәрәкәтләр ветераны. Шуңа күрә хәрби тормыш аның өчен ят түгел. Махсус операция башланганнан бирле Павел үзенең иптәшләре өчен борчылган. Шул сәбәпле ул контракт төзеп, дусларына ярдәм итәргә барырга карар кылган. Ир баланың бит инде ул үзенең бурычлары бит инде. Ул армиядә булды инде. Иптәшләре күбесе инде шунда сугышка бардылар инде. Оның да бір вақытны ерді дә. Мен де барам ди, контракт язып кайттым дип әйтә. Елизавета Кузьмина билгеләп үткәнчә, гуманитар ярдәм һәм исемле посылкалар һәр вакыт аларның хуҗаларына вакытында җиткерелә. Контракт буенча хәрби хезмәт үтәргә теләүчеләр кирәкле мәгълүматны бердәм 117 номеры буенча яки дәүләт хезмәтләре порталындагы махсус вкладкада белә ала. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Туган җирнең туфрагы да җанга якын дияләр халыкта. Ошбуҗида гомер итүче Фәнис Хамаддинов та әлеге сүзләр белән тулысынча килешә. Быел аның көче белән бу авылда чишмә төзекләндерелә башланды. Хәзер биредә әниләр чишмәсе бар. Тулырак киләсе язмада. Үзләренең тамырларын, үзләренең чыгышларын, илләре, ягъни авыллары өчен менә шуша иттереп җан фәрман кылып яшиләр. Күп кенә җирлекләрнең үзләренең мәрхәмәтле җанлы кешеләре була. Ошбуҗи авылында ул Фәнис Хамаддинов. Озак еллар дәвамында эшмәкәр булып эшли ул. Быел биредә аның көче белән әниләр чишмәсе ачылды. Менә безне тулдырган да, үстергән дә, безне тормыш юлына да чыгарып җибәргән безнең әни. Шуңар күрә инде бу әниләр чишмәсе Флүрә чишмәсе дип атала. Фәнис Хамаддинов әлеге урынны төзекләндерүгә узган ел керешкән. Авылдашлары да бу изге эштән читтә калмаганнар. Кулыннан килгәнчә һәрберсе дә үз өлешен кертеп калдырырга тырышкан. Ошбуҗилылар бу урынның 1 ел элек ташландык хәлдә булуын искәрттеләр. Урын безнең бу путчым бер ташландык, бер путчым дип әйтсәк тә була, бер иске утырадыр, бер иске абзар утырадыр. Шушы исәптән инде Аллаһның рәхмәте булсын. Безнең Фәнис кардәш, яны хәзрәт дименә моны булай эшләргә кирәк, дава чишмәләрне китерергә кирәк дип, үзе тырышып, менә шулай итеп башлап йөрүче. Чишмә хәзер чыннан да сокланырлык. Бар җирдә чәчәкләр. Утырып ял итәргә эскәмияләр дә куелган. Гаилә туганнар белән җыелып, аралашып, тәмле салкын су эчәргә яхшы урын. Бик шул кадәр салкын чишмә, шул кадәр тәмле, менә эшкә тамакларны куырып ала торган. Андый чишмәләр хәзер бик юкта бит инде, теге килә суны бетәмә шунда, бу шундый тәме дә икенче, дөрестән дә әллә тәмләр килми, чиста саф чишмә авыл суы бу.
Әниләр шишмәсе Фәнис Хәмәддиновның әнисе Флюра ханым исеме белән аталды. Тантаналы ачылыштан соң мәчеттә Коръән укылды. Ә кичен авыл халкына һәм кунакларга татар эстрадасы артистлары чыгыш ясады. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Гаилә илтерәге. Кукмара районында гаилә учагы уты салынган капсула Теләче районына тапшырылды. Әлеге акция Россиядә гаилә елкысаларында уза. Шарага безнең төшерү командасы да килде. Только семейный человек может считать себя счастливым. Район ЗАГС бүлегендә Россия йөрәге гаилә учагы капсуласын тантаналы рәвештә Теләче районына тапшырдылар. Кукмарага әлеге капсула 16 июль көнне кайткан. Аңа кадәр ул Балтач районында булган. Целую неделю это капсула с семейным очагом сердца России. Капсула бер атна дәвамында районда яшәүчеләрнең йөрәкләрен җылытып торды. Без шул уңайдан төрле чаралар үткәрдек, юбилейларны хөрмәтләдек, тантаналы рәвештә 8 никах теркәдек. Бу гаиләләр башкаларга үрнәк булып яшәрләр дип ышанабыз. Гаилә уты салынган капсуланы Ыштырма Юмья авылыннан Рамазановлар гаиләсе тапшырды. Ир белән хатын бер урамда үсеп, бер мәктәптә укыганнар. Алар иңгә иң куеп 50 ел бергә гомер итәләр. Любовь с хорошей песней схожа, а песню нелегко сложить. Мәхәббәт яхшы җыр белән охшаш. Әйе, гаилә кору җиңел, ә менә гаиләне саклап калу бик кыен. Монда рухи эш кирәк. Бер шагыйрь язганча, һәр вакыт тырышып эшләргә кирәк. Менә шул вакытта барысы да яхшы булыр. Капсуланы кабул итүче Теләче районыннан килгән Айгөл һәм Гаяз Кашаповлар яшь үрнәк гаилә. Алар 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Кашаповлар гаилә уты капсуласын кабул итеп алу мөмкинлеге аларга туры килүгә бик шат булуларын билгеләп үттеләр. Без инде буларга кулак салырбыз. Әле безнең яшисез дә яшисе, күрәселәр алда. Сезгә саулык, сәламәтлек, шушылай тагын узын еллар итеп, матур итеп, күркәм гаилә булып, без яшь гаиләләргә үрнәк булып, алга таба да очрашырга насыйп булсын. Россия йөрәге гаилә утын тапшыру акциясе Россиядә гаилә елы кысаларында уза. Исегезгә төшерәбез. Россия йөрәге гаилә учагын кабызу тантанасы 23 гыйнварда Мәскәүдә Россия халыкара күргәзмә форумы мәйданчыгында узды. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Илне саклаучыларны бер кайчанда онытмыйлар. Зур Кукмарада бу авылда яшәүчеләрнең һәм иганәчеләр уртак көче белән шишмә бәйрәме үткәрелде. Кунаклар өчен концерт һәм төрле күңел ачулар оештырылды. Шулай ук хәрбиләрнең гаиләләренә һәм хәзер ялда булган солдатларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бу хакта тулырак киләсе язмада. Безнең геройларыбыз без алар өчен бурчлыбыз, без алар белән горурланабыз. Зур Кукмара авылы халкы махсус хәрби операция башланганнан бирле фронтка ярдәм итә. Теләге булган һәркем гуманитар ярдәм җыеп хәрбиләргә җибәрә. Шулай ук биредә бу авылда яшәүчеләр һәм иганәчеләр көче белән шишмә бәйрәме үткәрелде. Бүгенге көндә авылыбызда менә Украинада хезмәт итүче, махсус операциядә катнашучы җегетләребез отпускка кайттылар, ялга кайттылар. Менә инде аларның да күңелләрен күрәсебез килә. Инде алар әз генә булса да үзләренең шул авыр мөхиттән аерылып китеп, менә бүгенге шушы авыл мөхитенә, бәйрәм мөхитенә кирип, әзрәк күңелләре алышынып китсен өчен дип тә эшләсебез килде. Резидә Кузьмина хәрбинең хатыны. Эдуард хәзер махсус хәрби операция зонасында. Әле күптән түгел генә туганнары янына ялга кайтып килгән. Кузьминнар гаиләсе Зур Кукмарада яшәмәсә дә, бу урын алар өчен туган җиргә әверелгән. Зур Кукмарага мин туган авылым шикелле йөгереп киләм. Мин монда күп еллар мәдәният өлкәсендә эшләдем, клубта эшләдем, биергә өйрәтә идем. СВОда хезмәт итүче җегетләребезне шулай итеп улылап, шундый бәйрәм үткәрәләр икән. Рыбак Пазовнойлы хәрби бүгенге көндә туган ягында отпускада. Махсус хәрби операция зонасына 2 ел элек киткән. Барлык солдатлар да күтәренке рух белән йөриләр ди ул. Алар һәр вакыт алга барачаклар һәм ватанны саклаячаклар. Ждите нас, мы вернемся. Безне көтегез, без кайтырбыз. Сезнең ярдәм белән җиңү безнең якта булачак. Безнең бит ярдәм итүчеләр күп. Шишмә бәйрәме күпләр өчен гаиләләре һәм туганнары белән ял итү урынына әверелде. Биредә уеннар оештырылды. Теләгән һәркем кайнар чәй һәм коймак белән сыйлана алды. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Кукмарага куркынычсызлык лабораториясы күчмә комплексы килде. Кызыл сары төстәге автобус республика юллары аша үтә һәм балаларны юл йөрү кагыйдәләренә өйрәтә. Биредә балалар өчен нинди биремнәр һәм этаплар әзерләнгән? Бу хакта киләсе сюжетта.
Хочется обратиться к родителям. Пожалуйста, если ваши дети вам не безразличны, думайте, чего вы им покупаете, где они будут на них кататься. Кукмарада бу ел башыннан балалар катнашында 2 юл транспорт халакәте булган. Аларның берсендә 16 яшькә кадәрге, икенчесендә 18 яшькә кадәрге бала зыян күргән. Районда юл транспорт халакәтен булдырмау максатыннан күп чаралар үткәрелә. Мероприятия у нас проводятся везде. Әлеге чаралар бөтен җирдә үтә. Балалар бакчасыннан башланып мәктәпкә кадәр дәвам ителә. Гомумән барлык яшьтәге халык белән эшлибез. Лагерьларда актив эш алып барабыз. Июнь аенда алар бик күп булды. Быел Нораткай лагерына ял итәргә Татарстанның күп кенә районнарыннан балалар килгән. Алар өчен монда файдалы һәм шул ук вакытта кызыклы программа әзерләнгән. Куркынычсызлык лабораториясе кызгылт сары төстәге автобусы да аларга кунакка килде. Автобус лаборатории безопасности и мобильный учебный. Куркынычсызлык лабораториясе мобиль укыту белем бирү комплексы. Ул юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча профилактик чаралар оештырырга һәм үткәрергә мөмкинлек бирә. Бу чара ябык биналарда да, ачык биналарда да уза ала. Куркынычсызлык лабораториясе 3 ел элек бөтен Татарстан буйлап сәяхәт итә башлады. Бу вакыт эчендә чарада 20 меңнән артык бала катнашкан. Алар өчен берничә нокта әзерлиләр. Бу юл хәрәкәте кагыйдәсе темасына башваткычлар, киләчәк шәһәре иҗады йөреше, велосипедта һәм самокатта фигуралы йөрү. Когда я катаюсь на самокате, нужно соблюдать. Мин самокатта йөргәндә махсус юл хәрәкәте кагыйдәләрен сакларга тырышам. Мәсәлән, юлны аркылыга чыкканда самокаттан төшәм, як-ягыма карап, машина юклыгына инанып җыяу барам. Чараны оештыручыларга Манзарас урта мәктәбенең яшь юл хәрәкәте инспекторлары да ярдәмгә килде. Аларның берсе Данил Ильин. Ул инде 3 ел дәвамында яшь юл хәрәкәте инспекторы булып тора. Я уже начал понимать, какие есть виды знаков и что. Мин инде нинди юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә кирәклеген аңлый башладым. Үзем белгәннәрне башкаларга да сөйләргә тырышам. Гаиләм белән бүлешәм, шулай ук дусларыма да сөйлим. Куркынычсызлык лабораториясе автобусы өчен киләсе тукталышлар Биектау, Яшелүзән һәм Апас районнары булачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.